Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Сегодняшний вечер вы именно с нами. Меня зовут Ильса Хузина. За роялем сегодня Юлия Ахмадинова. Сегодня мы будем
Boydağına çıkış yasamasam da. Min totar ki yomrata. Totar balık şirat.
благополучия, счастья, милосердия. И помните, добрые дела делать никогда не поздно. Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.